Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бу дәрестә без су китерү әсбаплары турында бераз сөйләшербез. Бу дөньяның бөтен җан ияләргә яшәр өчен су кирәк. Кешеләр дә борынгы заманнардан башлап су китерү ысуллары турында уйланып торалар. Мәсәлән, көнчыгыш якларда элек хан дәүләте булган. Анда берничә мең ел элек Һинд камышы дигән агачыннан ясалган су китерү торбалары кулланылган. Борынгы американнар элек бик кызыклы бөтөркәле коелар ясаганнар икән. Борынгы Мисырда суны өскә таба күтәрер өчен шадуф дигән әсбап кулланылган. Шадуф көентәдән һәм каршылама йөктән тора. Бүгенге көндә дә шадуф бик киң таралган. Борынгы Шумер һәм Урта Азиядә урнашкан Маргуш илләрендә кызыл балчыктан ясалган торбалар куллануы билгеле. Шулай ук борынгы Шумерда 5000 ел элек безнең заманныкы кебек бәдрәф булган икән. Мөселман халыклары да су китерү өчен бик күп җайланмалар уйлап тапканнар. Мәсәлән, Сүрә илендә 5 гасыр элек ясалган зур гына бер су күтәрүче тегәрмәч сакланган. Андый әсбап Нәгүрә дип атала һәм ул мал көчендә эшләнә. Нәгүрәнең өстәге ноктасында су махсус сыдырышка түгелә һәм аннары торбалар буйлап кешеләрнең өйләренә китерелә. Юнанистанда Архимед исемле галим суны күтәрер өчен бик кызыклы бер әсбапны уйлап чыгарган. Шулай ук Юнанистан һәм Ру дәүләтләрендә еш кына су кәмәре дигән корылмасы төзелгән иде. Шуларның берсе Константиния шәһәрендә ясалган иде һәм хәзерге көндә Истанбул шәһәрендә йөреп Боздаган исемле су кәмәрен күрергә була. Зур җәмигъ мәчетләр янында еш кына бик кызыклы чишмә дип аталган корылманы күрергә була. Мөселманнар мәчеткә керер алдыннан шул чишмәләр янына килеп җыйналалар. Истанбулда шулай ук Еребатан дигән җир астында урнашкан бик кызыклы бер су җыйгычы бар. Бу корылма 15 гасыр элек кырпычтан төзелгән иде. Аның диварларының калынлыгы 4 метр. Эчендә 336 терәк бар һәм аларның арасында кызыклы гына айырмалы бер терәк кысылган. Су астында гомере буе кояш нурын күрмичә зур гына кар балыклары йөзеп йөри. Иң ерак почмагында терәкләр астында 2 серле башны күрергә була. Бу башлар борынгы юнанлыларның Медуз күргән исемле бик явыз һәм усал тәңресенә багышланган имеш. Кем белгән инде, бәлки хәзерге көндә дә бу урында җимпереләр яшиләрдер. Гарәпләрнең тарихи ел язмаларында Кары чүл уртасында урнашкан бик кызыклы бер кое турында мәгълүмат калган. Чүлнең эссе һавасы бу корылманың баскычы аркылы җир астына китә һәм аның эчендә өермәләнеп өскә таба китә. Бу өермә эчендә һава бераз салкыная һәм аерым су тамчылары өелгән ташлар өстендә җыела башлый. Өскә таба күтәрелгән һава түбәдәге махсус тишекләрдән урамга чыга. Нәтиҗәдә бу коеның нигезендә акрынлап су җыела. Төрки халыклар су китерү буенча бик осталар. Урта Азиядә электән үк калган бик күп арыкларны күрергә була.
Шулай ук еш кына кәриз дигән бик кызыклы корылма да очрый. Кәриз тау эчендә сулы туфрак катламына кадәр эннек буларак ясала. Кәризләр Кырымда күп һәм аларның эчке ягы буйлап еш кына кырпыч яки таш салынган. Алтын Урда дәүләтенең шәһәрләрендә 7 гасыр элек су китерү өчен кубыр дип аталган кызыл балчыктан ясалган көпшәләре кулланылган. Андый кубырларны Болгар шәһәрендә дә табалар. Шулай ук борынгы мунчаларның нигезендә кубырлар яткан чокырларын да күзәтеп була. Алабуга шәһәрендә су китерер өчен 19 гасырның башында ясалган бик кызыклы бер агач көпшәсе сакланган икән. Әлбәттә, заманасы белән су китерү һөнәре дә алга таба бара. Хәзерге көндә көпшәләр төрле материаллардан ясала. Суның куллануы сулары да арта. Мәсәлән, бакча караучылар өчен автоматик сиптерүче әсбаплар улап чыгарылган. Өй эчендә җылы идәннәр ясап була. Су китерү буенча эшләүче мөхәндисләр заманча санак программалар кулланалар. Сызымнар ясаганда төрле көпшәләрне, су йозакларны һәм почмакларны еш кына махсус элементлар белән файдаланып күрсәтәләр. Шулай ук күп катлы биналар өчен күләмле җәелмәләр ясарга туры килә. Нәтиҗә ясар өчен әйтик, җәмгыятьнең дәрәҗәсе һәм киләчәге су китерүдән турыдан-туры мөнәсәбәттә тора. Сугышларда үлгәннәре саны белән чагыштырганда, пычрак суда йөргән төрле инфекцион җирләрдән һәм эчерлек су җитмәүдән берничә кат күбрәк кеше үлә. Шулай итеп, су китерү һөнәре безнең киләчәгебез өчен бик мөһим. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.
суларыдыр. Сулар аға, ник аға икән? Синең дә йөрәгең шулай ут янам икән? Сулар аға, ник аға икән? Синең дә йөрәгең шулай ут янам икән? Сулар аға, су өсті тыман. Яр судан йөрәгем тинәп, ярылыр сыман. Сулар аға, ник аға икән? Синең дә йөрәгең шулай ут янам икән? Сулар аға, ник аға икән? Синең дә йөрәгең шулай ут янам икән? Сулар аға, шайқала қарап, соңғы тапқыр жырлайым кебек суларға қарап.